яшәләр түгел. Алар башка җирдә, аларны табарга, аларны сиземләргә кирәк дип яза безнең Рәшәшева кебек чынлап торган яраткан җырчыбыз, Тулпат җырчыбыз Георгий Ибушев. Гомернең бар тәмен татыдым, язмышка бер үткән юк минем, җанымда яктылык сакладым, кагылсам җып-җылы күңелем. Минем исмем Шүрәле, туган яктырлар, бездәгедәй гүзәл як, башка юк бугай. Vakit anın inlerine akbılıklar tutup yol eder. Olası yüzümde direk girişe, keşke olmadı. Rahmet sana rahmet, yüreğimde ötkenlerden kala yaktı sağış. Yollarımda yoldaşım bul benim, yerdeminden taşlamaşı yazmış. Şaraplar yaptı